Укучылар, урта гасырларда шәһәрләр барлыкка килү, шәһәр һөнәрчелеге диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Таблицадагы буш урыннарны тутырыгыз. Җавап. Бургомистр, Германиядә шәһәр башлыгы, мэр, Англиядә шәһәр башлыгы, коммуна, үз идарәгә ирешкән шәһәр общинасы, цех, бер төрле товар җитештерүче һөнәрчеләр союзы. Икенче бирим. Текстны укып тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Цехлар осталарга остаханәләрне киңәйтергә һәм яңа хезмәт коралларыннан файдаланырга рөхсәт итмәгәннәр. Цехлар кыйммәтле ачышларны юк иткән, уйлап табучыларны җәзалаган очраклар да булган. Урта гасырлар азагына цехлар шәһәрләрдә сәнәгать үсешенә камачаулый башлый. Өченче бирим. Стәмә мәгълүматны укып, төшеп калган урыннарга сүзләрне куеп языгыз. Җавап. Һөнәрчеләр шәһәрләрдә генә яшәми. Мәсәлән, пыяла ясау остаханәләре еш кына шәһәрдән читтә урнаша. Венеция пыяласы урта гасырлар Европасында аеруча киң таныла. Шулай ук пыяла чех эшләнмәләренә дә сорау зур була. Дүртенче бирим. Урта гасырларда аерым бер һөнәрчелек эшләнмәсен әзерләү турында хикәя төзегез. Урта гасырларда шәһәрләр барлыкка килү, шәһәр һөнәрчелеге темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз!